Буа районында ковидқа қаршы массу күләм вакцинациялау башланды. Бүгінгі күнге 80ләп кеше прививка ясатқан. Бұлар медицина хезмәткәрләре, укытучылар, күпләп халык белән аралашучы башка һөнәр ияләре. Хәзер коронавируска каршы сәламәт булган һәркем вакцина ясата ала. Моның өчен башта терапевтта тикшерү узарга һәм юллама алырга кирәк. Укытучы Эльвира Сафиуллина бүген ковидка каршы вакцина ясатырга беренчеләрдән килде. Яңа коронавирус инфекциясе белән моңа кадәр балалары авырган булган. Вирус электирмәс өчен ул үзен прививка белән сакларга карага кылган. Вакцина ясатырга кичә үк язылган булган. Табиб тикшерүе үткән. Аңа вакцина кертергә ярый дигәннәр. Вакцина спасла нас от таких заболеваний, как... Вакцина кешелекне кызамык, гепатит, су чәчәге кебек авырулардан коткарган. Шуңа күрә мин вакциналаштыруга ризалашырга кирәк дип уйлыйм. Чөнки мин моннан соң бу авыру белән каты авырмабыз дип уйлыйм. Кичерсәк тә бары тик җиңел формада гына. Укол рәвешендә вакцина иң башның иске өлешенә кертелә. Бу урынга ясарга ярамаганда ботының киң мускулына кадала. Буа үзәк дәваханәсендә вакциналаштыру өчен гам-ковид-вак препараты кулланыла яки спутник 5. Здесь носителем информации о коронавирусе находится этот аденовирусный. Монда коронавирус турында мәгълүматны күчергәч булып аденовирус тора. Без аның белән барыбыз да авырган. Ул конъюнктивит, куркыныч булмаган салкын тию авыруы. Аденовируска коронавирус ДНК-сы элементы беркетелгән. Ул организмга элеккән коронавирусны танып, аңа каршы антитәнчелекләр эшләп чыгара башлый. Прививка ясатканнан соң 30 минуттан ким булмаган вакыт табиб күзәтүе астында булырга тиеш. Коронавирустан хәзер һәркем вакцина ясата ала, әмма кайбер каршылыклар да бар. Противопоказанием для вакцинации является обострение хронических заболеваний. Бронхит, гепатит, башка авырулар белән авырулар кискенләшкәндә, салкын тигәндә, башка кайбер очракларда да прививка ясатырга ярамый. Бүгенге көнгә прививка ясатучыларда шит күренешләр күзәтелмәде. Бары тик температураның 37дән азрак күтәрелүе кебек алдан көтелгән реакция гына күзәтелде. 2-3 көндә ул бетте. Татарстанга февраль ахырына кадәр тагын 190 000 доза вакцина кайтуы көтелә. Шуның 2000гә якыны Буа үзәк дәваханәсенә. Камиля Мусина, Айрат Насрулов, Татарстан хәбәрләре.